Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәмсез. Заплатить начисленные налоги удобнее всего такими способами. Салым түләү өчен билгеләнгән срок чыга. На финале, знаете, тяжело было, потому что мы спали около 4-5 часов. Бөгелмә студенты 1 миллион сум отты. Biz алай бик тату гаилә, бер-беребезгә ярдәм итәбез. Азнакайда әниләр көненә багышланган тантаналы чара уздырылды. 2021 елның 1 декабрендә 2020 елга гражданнар тарафыннан милек, җир, транспорт һәм физик затлар кеременә салым түләү өчен билгеләнгән срок чыга. Әгәр сез әлеге датага кадәр салым түләмәгән булсагыз, сез бурычлыга әвереләсез. Пенилар көн сайын, хәтта ял көннәрендә дә Россия Федерациясе Үзәк банк тарафыннан билгеләнгән рефинанслау ставкасының 300-дән 1 күләмендә үсә. Исәпләнгән салымнарны түләүнең алдагы уңайлы ысуллары бар. Дәүләт хезмәтләре порталы аша, салым түләүченең шәхси кабинетында, салым түләү сервисы аша федераль салым хезмәте сайтында, шәхсән банк бүлегендә хәбәрнамәдән алынган реквизитлар буенча. Салымны үзегез өчен дә, өченче затлар өчен дә түләргә мөмкин. Если не оплатить налоги вовремя, то вы становитесь должником, и вам ежедневно будут начислены пени в размере. Әгәр дә салымнарны вакытында түләмәсәгез, сез бурычлы кешегә әвереләсез. Пени исәпләнә башлаячак. Бу очракта салым органы срогы чыккан салымны түләү турында теләп җибәрәчәк. Түләмәгән очракта салым органы судка мөрәҗәгать итәчәк. Мәҗбүри түләттерү һәм Россия Федерациясеннән читкә чыкканда каршылыкларны булдырмас өчен билгеләнгән срокта түләү башкарга кирәк. Необходимо производить уплату в установленный срок. Хәзер тапшыруыбызны эшлекле хәбәрләр дәвам итә. Алдагы минутларда Татарстанда мәктәп укучылары һәм студентлар өчен бушлай эшмәкәрлек курслары башланды. Хөкүмәттә Россиянең демографик күрсәткечләрен яхшырту планын төзиячәкләр. Россия югары уку йортларында 300-дән артык яңа белгечлек булдырылачак. Хөкүмәткә инде хәзер үк илнең пандемиягә кадәрге демографик күрсәткечләрен кайтарырга, шулай ук илнең гражданнар саны һәм көтелә торган гомер озынлыгы артуын тәэмин итәргә мөмкинлек бирәчәк төгәл гамәлләр планы кирәк дип белдерде премьер-министр Михаил Мишустин сәламәтлек саклауны үстерү буенча киңәшмәдә. Президент тарафыннан 2030 елга халыкның тотрыклы үсешен тәэмин итү бурычы куелган дип искәртте ул. Әмма яңа коронавирус йогышы хәл күрсәткечләргә ирешүгә һәм гамәлгә ашырыла торган чаралар темпына сизелерлек йогынты ясый. Министрлар кабинеты башлыгы сәламәтлек саклау системасын гражданнарның ихтыяҗларына җавап бирә торган нәтиҗәле, заманча булдыруда ни эшләргә кирәклеге турында фикер алышу өчен киңәшмә җыйды. Сыйфатлы медицина ярдәменнән илнең һәр төбәгендә яшәүчеләр файдалана алырга тиеш дип искәртте ул. Хөкүмәт моның өчен кирәк булганның барысында эшләвен дәвам итә. Татарстанда мәктәп укучылары һәм студентлар өчен эшмәкәрлек курслары башланды. Алар бушлай һәм онлайн форматта уза. Курсны тыңлаучылар эшкуарлык нигезләрен өйрәнә, экспертлар белән эшли һәм үз проектын булдыра алачак. Проектта үз өлкәләрендә чын профессионаллар булган эшмәкәрләр, компанияләр җитәкчеләре җәлеп ителгән. Алар стартаплар өчен идеялар, базар сегментларын һәм күләмнәрен билгеләү, эшмәкәрлек модельләрен тестлаштыру һәм башкалар белән ярдәм итәчәк. Курс дәвамында IT Park эшмәкәрлек инкубаторы командасы үз ярдәмен күрсәтәчәк дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Цифрлар министрлыгы матбугат хезмәте. Белем бирү программасын тулысынча үтүчеләр сертификатлар алачак. Иң яхшыларны онлайн форматта экспертлар алдында проектларын тәкъдим итү өчен чакырачаклар. Призерлар кыйммәтле бүләкләр алачак. Финал 11 декабрьдә Чаллы IT паркында узачак. Укуларга бөтен Россиядән 420 кеше кушылган инде. Программа 8 декабрьдә төгәлләнә. Аны IT парк югары технологиялар өлкәсендә технопаркы һәм Татарстан Республикасы цифрлы үсеш мәгълүмати технологиялар һәм элемтә министрлыгы оештыра. Россия югары уку йортларында якындагы 10 елда 300-дән артык яңа белгечлек барлыкка киләчәк. Бу хакта Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенко сүзләренә сылтама белән Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Приоритет 2030 федераль программасына катнашучы Россия университетларында 300-дән артык яңа белгечлек булдыру планлаштырыла. Һәр икенче белгечлек цифрлы технологиялар һәм ясалма интеллект үсеше белән бәйле булачак, диде Чернышенко. Ул әйткәнчә, югары квалификацияле кадрлар әзерләү Россия президенты Владимир Путин билгеләгән ил күләм максатларга ирешүнең мөһим коралы. Татарстанда быел дәүләт хакимияте органнарында норматив хокукый актларның һәм аларның проектларының коррупцияга каршы бәйсез экспертизасы нәтиҗәсендә 30 документта коррупцияген факторлары ачыкланды. Шул ук вакытта 3328 проект тикшерелде. Әгәр җирле үзидарә органнары турында сөйләсәк, 26303 муниципаль норматив хокукый акт буенча коррупцияга каршы экспертиза үткәрелде. 208 актта төрле коррупцияген факторлар ачыкланды, диде Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Татарстан Республикасы президентының коррупцияга
башы сәясәт мәсьәләләре буенча идарәсенең баш киңәшчесе Салават Рахимов сүз карар кабул итү срокларының, шартларының яисә нигезләренең булмавы яисә билгесезлеге, дәүләт хакимияте органнарының яисә җирле үзидарә органнарының кабатлаучы вәкаләтләре булу, конкурс процедураларыннан баш тарту һәм башкалар турында бара. Ачыкланган коррупциоген факторларның барысы да бетерелгән. Biz Зур тәнәфес Большая перемена бәйгесендә җиңүче әлмәтлеләр турында сөйләгән идек. Бу бәйгедә Бөгелмә төзелеш техник көллияте студенты Илсур Гәрәйшин дә 1 миллион сум отты. Ул юл катламын модернизацияләү проекты ярдәмендә бүләк алды. Түбән Новгородта конкурсның финал этабы ничек узганын безнең төшерү төркеме белә. Зур тәнәфес конкурсы һөнәри урта белем бирү учреждениялары студентлары өчен уздырылды. Бәйгенең соңгы этабына бөтен Россиядән 600 финалист килде. Аларның яртысы җиңүче исемен яулады. Илсур Гәрәйшин шуларның берсе. Ул откан миллион сум акчаның беренче суммасын нәрсәгә тотачагын инде белә. Беренче сум ноутбук өчен тотылачак. Минем үземнеке янды, яңа кирәк. Ноутбук укуны дәвам итү өчен кирәк. Илсур Гәрәйшин көллияттән соң институтка укырга керергә һәм югары белем алырга хыяллана. Ул котлаулар ала һәм яшьтәшләренә җиңүгә булган юлны ничек узганын сөйли. На финале, знаете, тяжело было, потому что мы спали около 4-5 часов. Финалда авыр булды. Нибары 4-5 сәгать йокладык. Программа иртәнге 7-дән кичке 11-гә кадәр язылган иде. Йокларга соң ятылды. Мине ахырда гына атадылар. Борчылдым, кулларым, аякларым калтырады. Берсе сертификат күтәреп килә, икенчесе аннары мине игълан иттеләр. Мин ура кычкырып сәхнәгә чыктым. Сертификатом, а потом меня объявляют, я с криками выбегаю на сцену. Илсур төзелеш техник көллиятенең иң актив студентларының берсе. Төрле конкурсларда катнаша, уку йортының социаль тормышында төрле эшләр алып бара. Илсур один из немногих, который... Илсур күп проектларда катнашканнарның берсе. Бу иҗат та, бу волонтерлык та, әлбәттә инде уку-укыту эшчәнлеге дә читтә калмады. Ул күп кенә олимпиадалар призеры, World Skills конкурсында катнашучы. У нас участник движения World Skills. Конкурс финалында конкурсантлар кейс биремнәрен шишәләр һәм җәмәгать тормышының төрле өлкәләрен яхшырту өчен проектлар эшлиләр. Илсур Гәрәйшин башта читтән торып үткәрелгән этапта җиңү яулый. Для него успех это не случайность, так как обучаясь... Аның өчен уңыш очраклы түгел. Тәҗрибәле укытучылар җитәкчелегендә әлеге белгечлек буенча укып, автокад һәм космос программалары буенча белем алып, проектлар эшләп, сызымнар сызып, аның нәтиҗәләре һәрвакыт өстенрәк булды, югары дәрәҗәдә. Результаты превосходили всегда, то есть были всегда на высшем уровне. Зур тәнәфес конкурсында Татарстанның 13 студенты җиңү яулый. Чыгарылыш курс студентларының миллион сумлык премия белән бүләклиләр. Башка курс студентларына 200 мең сум акча эләккән. Бәйге версиясе буенча топ 20 колледж үсеш өчен 2 миллион сумлык грантлар алды. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Азнакайда әниләр көненә багышланган тантаналы чара уздырылды. Әлеге бәйрәмдә район башлыгы Марсель Шәйдуллин, социаль мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев тә катнашты. Бу матур чараны безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Хатын кызның бүтән матурлыгы, бүтән күрке ана булуда. Бүген Азнакай шәһәренең мәдәният йортында төрле оешмаларда хезмәт куючы иң үрнәк әниләр җыйналды. Бүгенге көндә иң матур сүзләр, иң җылы теләкләр һәм иң матур җырлар алар хөрмәтенә яңгырый. Алар педагог та, психолог та, җитәкче дә, ә иң мөһиме әниләр. Әни җирдә иң газиз, иң якын кеше, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тибрәткән, беренче елмаюыңны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халык моңын күңеленә сеңдергән. Әниләрнең иңнәренә иң зур йөк гаилә мәшәкатьләре дә, һөнәри эшчәнлек тә, балалар тәрбияләүдә төшә. Бәйрәм уңаеннан район башлыгы Марсель Шәйдуллин барлык әниләргә иң җылы теләкләрен җиткерде. Сез безгә тормыш бүләк иттегез. Без сезгә һәрчак рәхмәтле, әнидән дә олы, әнидән дә бөек зат, әнидән дә якын кеше юк безнең өчен, диде район башлыгы. Алга таба күп балалы әниләр районның 90 еллык уңаеннан медале белән бүләкләнде. Шуларның берсе 13 бала әнисе. Бүтәнесе ярдәм итеп торалар. Бүтән балам бик эшкә уңган, ниткән, әни дип үлеп торышалар. Без берәр җиргә китсәк, ашарга пешереп, көтеп торалар. Без бик шат ул балаларга. Үз балам сыман карыйм бүтәнесен. Үземнең 4 балам, 9 бала алган идем. Үземнең 3 кыз өйле урынны, малай 11-не битерде. Алган балаларым да 2 малаем тормышлы,
bir kızımda durmuştu. Bik şot biz şuların baktı. Kalganları uzumni yanımda әле мәктәптә укыйлар. Шыннан да әниләр бар нәрсәгә дә җитешә, өлгерә, гаиләдә дә, эштә дә, хәтта төрле бәйгеләрдә дә катнашалар һәм җиңәләр алар. Без алай бик тату гаилә, бер-беребезгә ярдәм итәбез. Аллага шөкер, шундый әйбәт тормыш иптәшем булганга күрә 4 бала таптым. Республика күләмендә уздырыла торган Нечкәбил бәйгесендә дә азнакайлылар җиңү яулады. Сөембикә һәм Илнур Хаҗиәхмәтовлар гаиләсендә 4 бала тәрбияләнә. Исеме дә җисеменә туры килеп торган Сөембикә бүген котлауларга һәм иң көчле алкышларга лаек. Татарстан Республикасының якты йолдызлары Салават Миннеханов һәм Гүзәлем башкарган матур җырлар бүгенге бәйрәмгә тагын да ямь өстәде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Игелек бүләк ит хәйрия фонды яңа ел мөгъҗизасы акциясендә катнашырга чакыра. Ул үзенчәлекле балаларга аз тәэмин ителгән һәм күп балалы гаиләләрдәге балаларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Һәр теләгән кеше мөгъҗиза ясарга ярдәм итә ала. Кыш бабайның тылсымлы капчыгын бүләкләр белән тутыра һәм бүләкләр белән балаларны сөендерә ала. Бүләкләр Төзүчеләр проспекты 45 электрон яшүсмерләр клубы адресы буенча кабул ителә. Тулырак белешмәләр 8987 221 87 28 телефоны буенча. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.